Яшисем килми аннан башка дигән уйлар да килә Илгизнең башына. Әмма үзен кулга ала, ярамый, күзенә карап торган балаларын кешейтәсе бар бит аның. Сурнарда яшәүче Илгиз Гыйззатуллинның ул вакыттагы хәлен үз башына төшкән кеше генә аңлый ала. Хатыны Ясминур 44 яшендә вафат була. 47 яшьлек ир 4 бала белән ялгызы кала. Кулымда үлде. Гөрләп яшәп яткан җирдә тормыш туктады. Күсәк белән башка суккан кебек булды. Аңа кадәр бүген иртәгә үлә дип көтеп йөрүе тагы да авыррак иде ди Илгиз. Үләм димәде, соңгы сулышына кадәр яшәү өчен көрәште. Тик үлем көчлерәк булып чыкты. Ул вакытта төпчек улыбызга ни бары 3 яшь иде. Өйлән диючеләр булды. Әни булмый инде ул дип балалар каршы килде. Мин дә алар белән ризалаштым. Ясминур да син минеке генә дип төшкә керә иде. Эх, язмыш, нинди матур яши идек бит. Ятимлекнең нәрсә икәнен үз җилкәсендә татый ир. Бәлки шуңадыр да бөтен барлыгын балаларына бирә ул. Илгиз тумышы белән Шика авылыннан, әнисе 32 яшендә вафат була. Малай 6 яшендә ятим калып, әбисе тәрбиясендә үсә. Башта Шика, аннан Шушмабаш мәктәбендә укый. Лубянда урман техникумында белем ала, армияга алына. Кайткач укуын дәвам итә. Аннан юллама буенча Удмуртиягә Камбарка дигән шәһәргә эшкә китә. 1990 елның августында Орша урман хуҗалыгына кайта. Кенәбаш участогына мастер итеп куялар егетне. Шунда ул Ясминурын очрата. Хисапчы иде ул, тыныч кына, артык юаш, сөйләшми торган, сарырак кына кыз. Характерлар туры килде. Мин үзем дә чәчрәп торганнардан түгел идем. Тормыш кына җигелеп атларга, абынып егылмаска, каршылыкларга каршы торырга өйрәтте. Очраша башладык. 1993 елның 26 апрелендә мине Сурнар урманчылыгына күчерделәр. Бер айдан Ясминурны алып килдем. Урман хуҗалыгының ул чактагы җитәкчесе Алмаз Назиров туй үткәрүдә дә булышты, фатирда бирде. Башта никах укыттык, аннан Шикәдә туй булды. Тормыш итә башлауга шуңа игътибар иттем. Ясминур бар нәрсәне эченә җыя, кеше белән талашмый, берәүгә дә авыр сүз әйтми. Хәер, нәселләре белән шундый алар дип, ул елларны искә төшерде Илгиз. Bir yıldan kızları Firuze dünyaga kile, ikincisine әти кеше малай көтә. Илгиз Ясминурның беренче ижекләрен алып малайга Ильяс дип исем кушам дип исем дә табып куя. Тик 2 елдан тагын бер кыз Илүзә туа. Күңел төште бит, әмма алып кайткач фикерем үзгәрде диде Илгиз. Илүзәбез нәкъ малайлар кебек тере, Казанда төрек лицейын 5кә генә тәмамлап, 18 яшендә Нью-Йоркка чыгып китте, акча эшләргә. Кайткач Төркиянең үзендә укый башлады, тик белем бирү бик йомшак анда дип кире кайтты. Иннополиска укырга керде. Шотландиягә барып программалаштыру буенча дөнья күләм бәйгедә студентлар арасында җиңүдә яулап кайтты. Укуын 5кә генә тәмамлады. Башта саклык банкы системасында, аннан чит ил компанияләре белән эш итте. Узган ел кияүгә чыгып Америкага китте. Шунда эшләгәндә Виктор исемле испан егете белән танышкан булган. Әти-әниләре белән кайтып туй үткәреп алып та киттеләр Илүзәбезне. Әниләре үлгәндә Илүзәбезгә ни бары 14 кенә яшь иде. Әнинең иң кирәк чагы, хәер, аңа гына түгел, 17 яшендә тутырмаган Фирүзәгә дә 10 яшьлек Илзирә белән 3 яшьлек Ильяска да. Илгизен сөендерәм, малай алып кайтам дип Ясминур 3нче балага да тәвәккәлли. Тик анысында да аңа кыз бирәләр. Һәм ниһаять 4нче балалары малай туа. Әмма Ильяс әнисен хәтерләми дә, үлгәне турында да белми. Балалар бакчасында булып кала. Хәзер фотокарточкаларына карап кына әни дип әйтә башлаган. Минем каршы торуыма карамастан 4нче баланы да табарга булды Ясминур. Күңелем сизә, бу юлы сиңа нәкъ үземә ошаган малай алып кайтам диде. Кирелеге бар иде аның. Шулай килеп чыкты да, нәкъ аның кебек сары чәчле, характерлары белән дә туры килгән малай тапты. Хыялланганча Ильяс дип исем куштык. Хәзер аңа карыйм да Ясминурны күргән кебек булам. Әмма малайларга артык юаш булу килешеп бетми икән, айруча бу кырыс заманда. Ильяс та кешегә каршы әйтә торган түгел, ни кушсаң ярардан башканы белми. Укуда да апаларыннан калыша, әнисе булса тартып барыр иде дә,
әмма техникага нишләргә белми инде. Кесәдә һәрчак ачкыч, урамда трактор тавышы ишетсә дә, күзләр яна башлый. Мин үзем 37 ел инде урманчылыкта, шуның 33 елы Орчада. Бәлки үзем кебек ул да урманчы булып китәр, әле 15 яшь, 8нче сыйныфта укый, диде Илгиз Гыйзатуллин. Ясминурның үлгәненә 12 ел була. Хәтерлим әле, космонавтика көне иде. Бик ярата балалар әтиләрен, серләрен дә аңа сөйлиләр, шатлык, борчулары, планнары белән дә уртаклашалар. Аннан андый хатынына тугры ирләр дә сирәк очрый. Авырун бик озак әйтми Ясминур, дәшмичә генә тешен кысып, барысын да эченә җыеп йөри. Хәер, аяк өсте йөргәндә хатын-кыз авырып китәрмен дип уйлыймысың? Ябыга, ашау үтми башлагач, ире аны тикшеренергә алып бара. Коточкыч диагноз. Онкология. 2-3 ай вакыты калган. Юк, бөтен мөмкинлекне файдаланып калырга кирәк. Кулны төшерергә ярамый дип Илгиз хатынын тергезмәкче була. Туганнары акча җыя, ул дәваларга йөртә. Кытай профессорына да күрсәтә, чит илгә дә алып бара, файдасы бар дип ишеткәч, Мәскәүдән кара икраларга кадәр алып кайта. Шулай 7 ай яшәде, аннан аягына су җыела башлады. Казан Кремле астындагы хастахана профессоры өмет калмавын белдерә. Химия алмагач матур көе үлде. Дәвалауның файдасы шул булгандыр, озаклап урын өстендә ятмады. Бик сабыр иде, зарланмады. Бер көн авырды, икенче көнгә соңгы сулышына кадәр өметін үзмәде. Балалар кала бит дип изгәләнде. Әмма иң авыр вакытларында да Ясминурның әнисе булды. Аны үзебезгә алып килгән идек. 21 ел ярым бездә яшәде. Ясминур үлгәч, улы Балтачка алып китте. Кире кайтты. Кызыннан соң да 6 елдан артык торды. 91 яшендә вафат булды. Үз әнием кебек булды ул миңа, ди Илгиз. Тормышымны Ясминур белән һәм ансыз яшәгән чорга бүләм. Тигезлекнең кадерен белергә кирәк. Бергә булганда авырлыклар да җиңел булып тоела. Аннан соң барысы да үз өстеңә өелә. Үзең турында онытасың, балалар өчен яши башлыйсың. Балалары йөзенә кызыллык китерерлек булып үсми. Алар өчен бүген сөенеп бетә алмый Илгиз. Горурлыгы алар аның. Һәрберсе турында сәгатьләр буе сөйләргә әзер. Ул вакытта аның күзләреннән очкыннар чыга, ягымлы йөзе тагын да нурланып китә. Өлкән кызым Фирүзә Орчаның 1нче мәктәбен тәмамлады. 5нче сыйныфтан сәнгать мәктәбенә йөрде. Рәсем ясарга бик сәләтле иде ул. Илүзә кебек үк булмаса да яхшы укыды. Университетка дизайнер булырга укырга керде. 2015 елда тәмамлады. Ильяс 1нче сыйныфка укырга керәсе ел иде. Үземә генә читен дип авылга кайтардым. Үрнәктә һөнәри училищеда, аннан Орча педагогика көллиятендә эшләде. Кияүгә чыгып, хәзерге вакытта Кукмара районының Ядегәр авылында яши. Сәнгать мәктәбендә укыта, портретлар да ясый башлады. Көннән-көн остара бара дип кызлары белән таныштырды Илгиз. 3нче кызым Илзирә төрек лицейын яхшы тәмамлады. Университетта белем ала, намазда ул гарәп теле буенча курсларга йөрде. Ул тормышта түгел әле, атна сайын авылга безнең янга кайта, минем бүгенге көндә уң кулым. Аңа кадәр үзе әле берсе, әле икенчесе артыннан чапкан, Казанга институтка, Орчага мәктәпкә илткән, алып кайткан, кыш кортын асраган, бакчасын тоткан. Йорт җир әйбәт, тормышта яхшы, эшемдә хөрмәт итәләр, балаларым сау сәламәт, кызларым урнашкан, янымда терәгем улым бар, зарлана торган түгел, ди Илгиз. Ясминурдан соң дингә кергән идем, 2011 елдан бирле намазда. Әле менә авыл мәчетен тышлау артыннан йөрим. Тормыш нык булырга өйрәтте. Илгиз Гыйзатуллин бүген балалары өчен сөенеп бетә алмый. Горурлыгы алар аның.